Җәмәгать Самар өлкәсендә татар хатын-кызлар оешмасы Аккалфак региональ дуслык оешмасы канаты астында барлыкка килде. Самарның Розалин татар кухнясы хуҗабикәсе Разия Аюпова оешманың рәисе дип сайланды. 5 июнь көндә Самара шәһәрендә дуслык йортында Аккалфак оешмасы кирәклеген тоеп 20-гә якын хатын-кыз җыелды. Үткәрелә торган чара турында өлкәдәге булган матбугатта язма чыккан иде. Булган интернет сайтларында мәш килеп яңа проект турында фикер алышы узды. Булган актив хатын-кызлар бу төркем турында ишетергә мөмкинлекләре булды. Әмма кызганычка каршы күбесе төрле сәбәпләр белән килә алмыйча калдылар. Ләкин әлбәттә киләсе чараларда катнашуларын билгеләделәр. Аңа карамасан үткән чара бик нәтиҗәле, ямьле, гүзәл булып үтте. Бу әмәл безнең өлкәдәге хатын-кызларны гына түгел, ир-атларны да кызыксындырды. Очрашуга ихтирам белән Бөтен дөнья татар конгрессының бюро әгъзасы Самара региональ дуслык иҗади иҗтимагый оешмасы президенты Фәхреддин Бәдретдин улы Канюкаев, дуслык әгъзасы Идеал Муса улы Галиауддинов, Бердәмлек газетасының баш мөхире Рифкат Аглиуллин һәм Шамил Хайдар улы Галимов та катнаштылар. Cihazımız hayırlı olsaydı, Allah rahmet olsun vakit tavuk cihazsız. Şimdi bu hele videoları da etibuzda kadın kızsız bir kadar var bulmadı. Şimdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle bede, eğer de ben dinle kişinin hayırlı kadını bulsa, anın yartı dini buldu diye. Вопрос второй. Кемдер анда члены, туган тел, автономия. Может кеше кыскадан вообще беркадан идем. То есть кемне кергесе келеш, ул кереле өзүн предложение берешле. То есть без политизировать итнебез, короче. Без Әмәлгә килгән хатын-кызлар арасында икенче Бөтен дөнья татар хатын-кызларының форумында катнашканнары үзләренең хисләре белән, фикерләре белән алыштылар. Икенче регионнарда гөрләп эшли торган татар хатын-кызларының оешмаларының тәҗрибәләренә таянып, бездә Самарда да җиң сызганып эшләргә кирәклеген җиткерделәр. Ассоциациясы 1992 елда Бөтен дөнья татар конгрессы карары белән оештырылды. Оешманың максаты да инде татар хатын-кызларының милли генофондын, милли гореф-гадәтләрен, туган телне саклау дәүләт һәм сәясәт эшләрендә актив катнашудан гыйбарәт. Кадрия Раисовна бит Аккалфакның гомумән Россия буйлап бит инде, бөтен ил буйлап ул җитәкчесе булгач, менә аның фикерләре бигрәк тә үтемле булды инде. Менә баланың ул нәрсәдән башлады үзенең чыгышын сөйләгән сездерме юкмы инде монда bilmiyorum. Соңгы программада ишетмәдем, ләкин менә минем йөрәгемдә кайнап тора, әйтәсем килә. Менә баланың бит инде иң беренче дөньяга яралышы. Менә шушылардан тотынды ул. Чынлап туры бит инде беренчедән саф мәхәббәт белән яралган бала, димәк, гаиләләрне булдырырга кирәк, ләкин күбесе белмиләр яшьләр үзләрен ничек табырга. Менә шуның өчен ул әйтеп динчелекне кузгатырга кирәк. Бөтен иҗтимагый татар милли оешмаларында эшләүче һәм милләтебезгә кагылышлы проблемаларга битараф булмаган хатын-кызларыбыз берләшеп, бергә эш алып барырга мөмкинлек бар. Тырышсак, без дә булдырачакбыз ди Разия ханым Аюпова. Үткән чара Аккалфак оешманың эш тәртибен, положениесен раслау, әгъзалар кабул итү, совет әгъзаларын сайлау, бүлекчеләр мөдирләрен билгеләү формасында үтте. Внимание одиноким матерям, детям-сиротам, детям-инвалидам, внедряя трудовой опыт других регионов. Татар гаиләсен ныгыту һәм милли гореф-гадәтләрен, йолаларны, туган телне өйрәнергә юнәлдерелгән бәйгеләр, фестивальләр, олимпиадлар, актлар һәм башка чараларны уздыру, сәламәт һәм тәмле татар милли ашларын пропагандаулау һәм куллану буенча максатчан эш алып барырга һәм башка пунктлар резолюцияга кирде. Бөтен булган Самар өлкәсендәге хатын-кызларны Аккалфак оешмасына чакырабыз. Алдагы көннәрдә утырышлар булыр, тулы рәвештә җыелышта кабул иткән резолюция пунктлары буенча фикер алышы булыр һәм 2014 елга эш планын төзергә планда тотабыз. Килегез, күрегез, фикер алышларда катнашыгыз. Сезгә әзерләгән репортаж белән дуслык сайты администраторы Гөлфия Кәримова.